Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хәсәншина, исәнмесез? Илнең тотрыклы үсеше кем кулында? Авыл хуҗалыгы хезмәткәрләре семинарында нинди сораулар күтәрелде? Халыкара пианистлар конкурсы лауреаты Лев Франк Әлмәттә. Бу һәм башка хәбәрләрне мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләячәкбез. Татарстанда 2030 елга кадәр социаль-икътисади үсешнең кластерлы алымы эшләнде. Аның нигезе машина төзелеше һәм нефть-газ комплексы. Татнефть, 30 кеше нефть компаниясе, ТФНК, Танека нефть эшкәртү заводлары, нефть химиясе җитештерү предприятиеләре икенчесенең төп үсеш нокталары булып тора. Бу өлкәдә сәнәгать кооперациясе җайга салынган. Бу хакта Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов Казанда 15-17 сентябрь көннәрендә Бөтендөнья глобаль конференция кысаларында узган Россиянең тотрыклы үсеше төбәкләрнең көн тәртибе дип исемләнгән пленар сессияда әйтеп үтте. Чакырылган спикерларның берсе Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте директоры Наил Мәганов. Конференциянең эшлекле программасын 16 сентябрьдә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов ачты. Ул форумда катнашучыларны сәламләде һәм киләчәк буыннар өчен планета ресурсларын саклау максаты белән дәүләтләр, төбәкләр һәм бөтен кешелек үсешенең глобаль концепциясенә багышланган пленар дискуссиягә старт бирде. Без барыбыз да тирә-як мөхит, су, һава, табигать нинди булырга тиеш, шундый җирдә яшәргә телибез. Һәм минемчә, бу ниндидер мода гына түгел, безнең системалы, планлы эшебез. Тотрыклы үсешнең төп трендлары турында фикер алышканда, Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Наил Мәганов компания Татарстанда 5000 кешегә исәпләнгән углерод нейтраль бистә проектын эшли дип белдерде. Бистәнең яшәешен тәэмин итү системасы биотехнологияләргә нигезләнәчәк. Мы не только делаем, мы собираемся там обеспечивать. Безнең уйда андагы кешеләрне җылылык, ут, су белән тәэмин итү генә түгел, ә бу кешеләргә эш урыны булдыру. Аның янәшәсендә булган әйберләрдән продукция җитештереп, нефть химиясе производствосы, нефть эшкәртү заводларында куллану. Журналистлар белән әңгәмә вакытында Наил Мәганов сүзнең кечкенә генә бистә турында баруын әйтте. Проект киләсе елның апрель-май айларына кадәр гамәлгә ашырылачак. Даниядән Network һәм Cluster Excellence компаниясе президенты мэры Даниэль Нильсон билгеләп үткәнчә, энергетика компанияләре җәмгыять тормышы өчен уңайлы шартлар тудырган. Шәхси компанияләр, бигрәк тә сезнең кебек зур компанияләр алга таба бер адым ясыйлар һәм безнең уртак эшебезгә булышалар дип өстисем килә. Ярдәмсез, сезнең мисалсыз эшебез катлаулырак булыр иде һәм без аны һичшиксез өйгә алып кайтачакбыз. Бу хакта сөйләячәкбез. Осунриева, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районы җиңү бистәсендә төзекләндерү программасы буенча күләмле эшләр башкарыла. Район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм аның урынбасары Роза Галеева федераль, республика программалары нигезендә һәм нефтьчеләр ярдәме белән барган төзелеш эшләре белән таныштылар. Җиңү бистәсе мәктәбендә Татнефть компаниясы ярдәме белән заманча лабораториясе булган биология кабинеты ачылган иде инде. Агымдагы елда мәктәптә электр шелтәрләре алыштырылган, бәдрәфләр, юынгычлар яңартылган. Бистәдәге күп фатирлы 6 торак йортта 600 мең сумлык төзекләндерү эшләре башкарылган. Киләсе елда бу территорияны безнең ишегалды программасына кертергә планлаштырабыз, диде Марсель Шайдуллин. Бистәдә шулай ук модульле фельдшер-акушерлык пункты төзелеше дә тәмамланып килә. Авыл җирлеге башлыгы Ирина Бухарова әйтүенчә, җиңү бистәсендә мәдәният йорты территориясе асфальтланган, һәйкәл салынган. Яшьләр урамына 500 мең сумга юл түшәлгән. Вахитов авыл җирлеге районда иң зурлардан, аңа 5 авыл керә. Җирлектә бүген 1000нән артык кеше яши. Мәктәптә 97 бала укый. Быел 1нче сыйныфка 12 бала кергән. Районның җиңү бистәсендә волонтерлар хәрәкәте дә актив рәвештә эшләп килә икән. Менә без алар янында хәзер. Әйдәгез берничә сорау биреп үтик әле. Сез волонтерлар, җиңү бистәсенең волонтерлары, менә нинди эшләр башкарасыз? Biz пенсионерларга булышып бирибез, үзебезнең авылыбызны җыштырабыз, мәктәпкә булышып бирибез, конкурсларга йөрибез, олимпиадаларга йөрибез, бик күп әйберләр белән шөгыльләнәбез. Җиңү бистәсе волонтерларына алга таба уңышлар теләп калабыз. Балалар бакчасында кичкенәләр саны 25-кә җитә. Соңгы елларда биредә күләмле эшләр башкарылды. Алга таба да җирлекне үстерү буенча төрле программаларда катнашырга кирәк. Без үз ягыбыздан һәрчак ярдәм итәргә әзер, диде район башлыгы халык белән очрашуда. Мәдәният йорты каршында бүген авыл бәйрәме узды. Мәктәп коллективы бик бай итеп ярминкә оештырган. Мәдәният йорты хезмәткәрләре концерт программасы әзерләгән. Авылның хөрмәтле кешеләренә Азнакай районына 90 ел юбилей медале һәм бүләкләр тапшырылды. Здесь прожила 56 лет. Биредә инде мин 56 ел яшим. Иң элек Бахитов участок хастаханәсендә 8 ел эшләдем. Яңадан балалар бакчасында 27 ел хезмәт куйдым.
Соңыннан авыл җирлеге башлыгы булып 10 ел эшләдем. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ағымдағы ел агросәнәгать өлкәсе өчен сынау йылы булды. Көтелмәгән корылык нәтиҗәсендә узган ел белән чагыштырганда 3 тапкырга кимрәк уңыш җыеп алырга мөмкин булды. Алга таба мондый һава торышлары булганда үзеңне ничек иминиятләштергә, корылык һәм һава шартларына бәйле булмаган уңышны ничек алырга? Бу һәм башка сорауларны Никита Токарликов исемендәге акционерлык җәмгыятендә узган семинар киңәшмәдә күтәрделәр. Киңәшмәдә катнашучылар начар һава шартларында тотрыклы уңышка ирешүгә, орлыкларның сыйфатына юнәлдерелгән мәсьәләләр турында сөйләштеләр. Тукландыру темасына аерым игътибар бирелде. Әлмәт муниципаль районының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе башлыгы Фәнис Шәрәфиев билгеләп үткәнчә, уҗым культураларының тамыр системасы әлегә җитәрлек күләмдә шикәр җыймаган. Шуңа күрә минераль ашламалар, фосфор һәм калий кертергә кирәк. Ну и, конечно, по недостатку тех микроэлементов. Әлбәттә, Әлмәт районында туфракта җитмәгән микроэлементлар, ул марганец, бакыр, цинк, күкерт, аларны кертү мөһим. Шулай ук яфраклардан көзге тукландыру үткәрергә чакырам. Шулай ук белгеч билгеләп үткәнчә, Әлмәт районында көзге культуралар чәчү төгәлләнде һәм планлаштырылган 11 000 гектарның 8 000 гектарын тәшкил итте. Чәчүгә һава шартлары комачаулады. Киләчәк уңышны формалаштыру буенча чаралар комплексы мәсьәләләре буенча киңәшмәдә җитәкчеләр һәм баш инженерлар гына түгел, агрономнар, КФХ башлыклары, дилерлар һәм тәэмин итүчеләр дә катнаша алдылар. Авыл хуҗалыгы техникасын, запас частьләрне һәм аларга комплектлау өлешләрен сатучы эшмәкәрләр һәм дилерлар катнашучыларны сезонлык кыр эшләрен уздыру чорында кулланыла торган продукциясенең ассортименты белән таныштырдылар. Шулай ук белешмә материаллар тараттылар. Сабагро вәкилләре бойлар сабасыннан килгән. Алар запас частьләре җитештерүче берничә чит илнең рәсми дилерлары. Без бүген тәкъдим иттек авыл хуҗалыгы техникаларына җир эшкәртү һәм ашарга бирү, малларга ашарга бирү техникаларына пычаклар, җир эшкәртү техникаларына лапалар. Семинарның икенче өлешендә туфрак эшкәртү машиналарының эшен күрсәттеләр. Анда туфрак эшкәртү коралларының төрле типлары белән эшкәрткәндә туфракның дым йоту сәләте билгеле булды. В весенний период эта влага не войдет в почву. Она уйдет во враг, уйдет в лес. Катнашучылар өслекле эшкәртү һәм тирән көпшәкләү арасындагы аерманы күрделәр. Наил Рафиков, КФХ башлыгы, җир дилетантларны яратмый дип раслый. Бүгенге фермерлар нигездә гади эш сыйныфыннан, шуңа мондый семинарларның әһәмияте зур дип билгеләп үтте. Бүгенге көнгә бу коралларны ничек кораллар белән эшләргә, ничек яхшырак, күпмегә нинди глубинада эшләргә, бөтенесен сөйләделәр инде, аңлаттылар. Мондый семинарларны ешрак ясарга кирәк. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Елның коры килү авыл хуҗалыгы товарлары бәясендә чагылыш тапмый калмады. Белгечләр инде хәзердән кара будай һәм икенче икмәк булган бәрәңгенең бәясе күтәрелүен билгели. Шуңа да халыкның өмете көзге ярминкәләрдә. Алар Татарстан буенча старт алды. Узган елларда авыл хуҗалыгы ярминкәләре Әлмәттә дә башланып китте. Быел да авыл хуҗалыгы ярминкәләре Ленин урамы 124 адресы буенча урнашкан базарның өскелешендә уза. Бу ярминкәгә күбесенчә халык икенче икмәк артыннан килгән. Ярминкәдә аның бәясе 1 килограмм өчен 35 сум иде. Булды шуңа күрә менә чыктык базарга, нигә менә бәрәңге алырга кирәк. Бәрәңгескә белми икәнсең. Белмибез инде, теге елларны алган идек. Әйбәт иде балаларга алганда. Айрат абый Мөхәммедҗанов та машинасын тутырып 100 килограмм бәрәңге алып кайтып китте. Var, bütün evler buldu, no berengi bir heybet bulmadı, soğan da buldu, no jitmeyindi. Росстат мәгълүматлары буенча ел башы белән чагыштырганда бәрәңге бәясе 40%-ка арткан. Ярминкәгә килүчеләр дә узган көз белән чагыштырганда икенче икмәкнең бәясе югарырак булуын таный. Елның нинди уңышы шундый. Суган да узган елдагыга карый кыйммәтрәк. Аның 1 килосы өчен 25-35 сум сорыйлар. Елы яңгырга соран булу ярминкәдә дә чагылыш тапмый калмаган. Яшьчеләргә быел кытлык сизелә. Кишер, Шигендер кәбестә бу ярминкәнең беренче көндә бөтенләй булмады. Ел 40 килү сәбәпле ашлык бәяләре дә кыйбатланган. Аппак авылыннан килгән фермер Айрат Пугачев ит бәяләре үсүне шулай аңлата. Итнең килограммы 350-400 сумнар тирәсе. Бәяләре, конечно, кыйммәтләнә төште. Потому что инде азыклар ашатырга кыйммәт. Игеннәр быел бәялде, шуңа күрә инде итләрендә бәясен хакын арттырмыйча булмый. Хакы минемчә бәянгә хаклы түгел, 350 сумнан саттык менә бүген. Хәзер аны себестоимосы да әздән генә 400-500 сумга төшә үзенеке. Үй шартларында үскән помидор өчен 100 сум сорасалар, теплица помидорының бәясе 50-70 сум. Балның эше торбанкасы өчен 1200-1500 сорыйлар.
Кемдер ярминкәгә бәрәңге суган артынан килсә, безнең бәрәңге җитәрлек булды. Вак бәрәңге дә безгә ярап тора. Мин үзем алма яратам. Ләкин алманың бәясе дә быел кыйбатрак. Килограммы 85 сумнан саталар. Шулай да ярминкәгә килүчеләр буш кул белән кайтып китмәде. Кышка әзерләнергә өлгермәүчеләргә борчылырга кирәкми. Ярминкәләр калабызда октябрь башына кадәр дәвам итәчәк ди оештыручылар. Алсуамирова, Валя Бәйрамалова, Яңаклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Казан артында Лаеш районының Боровой Матюшино авылында урнашкан Идел яшьләр үзәгендә 31-нче татар яшьләре көннәре үтте. Форум кысаларында яшьләр төрле мастер-классларда катнаша алдылар. Остаханәләрнең эше турында Рәмилә Хәмидуллина дәвам итәр. Яшьләр өчен нинди өлкәләр кызыклы булганын оештыручылар яхшы беләләр. Шуңа да ДТМ кысаларында узган мастер-класслар һәрвакыт актуаль була. Һәр иртә этно-тарих һәм киләчәк интенсивыннан башлана. Тарих дәресләренең яшьләр өчен аеруча зур әһәмияткә ия икән, әйтеп узарга кирәк. Үткәнен белгәннең киләчәге матур булыр дип юкка гына әйтмиләр бит халыкта. Вокал дәресләрен ДТМда инде 2нче ел җырчы Айсул Габдинова алып бара. Шактый тәҗрибәсе, музыка өлкәсендә югары белеме булган остаз үзенең дәресләрендә һәр делегатка аерым игътибар бирергә тырыша. Аларның сәләтләрен үстерүгә үз өлешен кертә. Чыннан да мин инде менә 2нче тапкыр килдем монда һәм бер ел бик сагындым ДТМны. Мондагы яшьләрне без барыбыз да бер ел дәвамында аралашып тордык, чөнки узган ел бик дуслашкан идек. Бик матур номер күрсәткән идек һәм бу елда инде шундый шәп номер белән башкаларны шатландырасы килә. Менә җырламаган кешене җырларга өйрәтеп буламы дигән сорауга, әлбәттә, эш дәрестә җырларга өйрәтеп булмый кешене. Ләкин без монда инде теге тавышны куер өчен генә җыелмаганбыз. Татар халык җырларын яшьләрнең күңелләренә кертергә. Форумга Россиянең 30 төбәгеннән 180 делегат җыелды. 5 көн дәвамында алар татар теле дәресләре, вокал, журналистика, актерлык остаханәләрендә белем алдылар. Безнең инде көлкеханәдә дип бер дә уйламагыз. Хәзерге минутларда без Камал театры артисты Артур Шайдуллинның мастер-классында яшь егет-кызларны актерлык осталыгына өйрәтәләр. Татар яшьләре көннәре яшьләргә үзләрен ачу, идеяларын тормышка ашу өчен мәйданчык. ДТМны оештыручыларның берсе Идел яшьләр үзәге. Әлеге коллектив яшь кешенең күңел байлыгы саклансын, рухи мирас буыннан буынга күчсен дип эшли. Яшь буын белән төрле проектлар тормышка ашыра. Рәмилә Хәмидуллина, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 20 сентябрьдә Әлмәт музыка көллиятендә Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән Татарстан Республикасының Көньяк-Көнчыгыш балалары музыка һәм сәнгать мәктәбе укытучылары өчен төбәк педагогик укулары узды. Анда Исмәгыйлев исемендәге Уфа дәүләт сәнгать академиясе профессоры, Россия Федерациясының һәм Башкортстан Республикасының атказанган артисты, халыкара пианистлар конкурсы лауреаты Лев Александрович Франк үзе катнашты. Укулардан соң күренекле пианистның концерты да булды. Аны безнең хәбәрчебез Фирая Юнусова күреп кайтты. Кичә Әлмәт музыка көллиятенең концерт залы фортепиано дөньясына чумарга теләүчеләргә үзенең ишекләрен ачты. Лев Франк Гнесин исемендәге Мәскәү музыка педагогика институтын тәмамлаганнан соң Уфа сәнгать институтында эшли башлый. Шунда пианистның актив уйнау эшчәнлеге дә киң колач ала. 50 с лишним лет на сцене. 50 елдан артык сәхнәдә уйныйм, филармониядә. Мин Италиядә уйнадым. Безнең шәһәрнең консерватория белән элемтәсе бар иде. Аннары мин Франциядә, Израильдә уйнадым. Музыкант соло программасында барокко, Венна классиклары, шулай ук 20нче гасыр композиторлары музыкасын башкара. Концертта тамашачылар пианист башкаруында Бетховен, Шопен һәм Шуман әсәрләрен ишеттеләр. Моңлы музыка тавышын тыңлаучы студентлар да, музыка көллияте укытучылары да үз хис-тойгыларын яшермәде. Алар бер тавыштан шундый чараларның еш булуы куандыра дип рәхмәтләрен җиткерделәр. Концерт миңа бик ошады. Пианист яхшы уйный пианинода. Ул безгә күрсәтә, ничек дөрес уйнарга кирәк. Күп белем бирә. Менә бу Лев Александрович Франкның концертында бик күп нәрсә белдек. Безнең профессия буенча бик ошады.
Концертка кадәр Фәнис Яруллин исемендәге Әлмәт музыка күллиятендә Татнефть хәйрия фонды ярдәме белән Татарстан Республикасының Көньяк-Көнчыгыш балалар музыка һәм сәнгать мәктәбе укытучылары өчен фортепиано педагогикасының актуаль мәсьәләләре темасына төбәк педагогик укулары узды. Анда Лев Александрович фортепиано белгечлеге укытучылары өчен доклад белән чыгыш ясады. Аннан соң пианист Фәнис Яруллин исемендәге Әлмәт музыка күллиятенең сертификаты һәм рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Хотелось бы выразить особую благодарность благотворительному фонду «Татнефть». Бу чараны оештыруга ярдәм иткән Татнефть хәйрия фондына директорым Ринат Маминга, шулай ук Флора Шәйхетдиновага, мөгаллимәбез Шихапова Әлфирә Мөнир кызына рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Артистның чыгышы фортепианода башкаруның иң яхшы традицияләре үрнәге булып тора. Программа классик стильдә, музыкант аны тыңлаучыга композитор үзе башкарган кебек җиткерә. Ул тамашачыга интеллектуаль якын килү, виртуозлык манерасы белән аерылып тора. Фирай Юнусова, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтажер Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.